Тор белгечләргә районыбызда кытлык зур иде. Әлеге мәсьәлә Россия Федерациясе сәламәтлек саклау федераль проекты кысаларында уңай шишелеш ала. По проекту укомплектования медицинских организаций квалифицированными кадрами в этом текущем году к нам трудоустроилось 5 специалистов. Значит, это у нас 3 участковых терапевта, 2 врача-хирурга, 2 специалиста трудоустроились из других стран. Думаю, что на протяжении последующих лет нам удастся все более и более значительное количество привлечь специалистов. Мин Мөслим больницасына целевой алдым. Дәвалау факультетына укырга кирдем. Аны уңышлы тамамлап бетереп, монда эшкә кайттым. Безнең нәселебездә табиблар юк, шуңа иң беренчеләрдән булып династия башларга уйладым. Медицина һөнәрен сайладым, чөнки минем мәктәптә химия һәм биология фәннәрен яхшы безгә бирделәр инде. Предметлар да совпали, и минем желание шуңа күрә медицина. Нигә Мөслим дигәндә, чөнки коллективны яхшы беләм, и беренче елларымны, укудан соң беренче адымнарымны белгән җирдә эшләп китәсем килде. Район поликлиникасына участок табибы Ойгөл Фахртинова, Эрбол Бапоев, Альбина Исламова, хирургия бүлегенә Абдуллазбек Углукбеков, хирург-онколог Руслан Галимов кайтты. Яшь табиблар районыбызда медицина ярдәме күрсәтүнең сыйфатын яхшыртуда, үз өлешләрен кертерләр дигән ышанычта кала райондашларыбыз. Я учился в городе Чебоксар, Чувашской республики, там окончил лечебное дело. И так как у меня там друзья учились с Муслимова, они предложили после окончания университета здесь поработать. Я вот по совету друзей приехал, сейчас работаю. Год поработаю здесь, и после года хочу обратно поступить в университет. С детства мечтал быть хирургом. И в молодости оперировал сам у себя дома. Курицы оперировал, лягушек. И поступил в Ростовский государственный медицинский университет. Случайно все так получилось. Через интернет искал свободные вакансии. И наткнулся, что есть здесь вакансии на ставке. В стационаре я хотел именно работать и развиваться в хирургии. И отправил документы, и так получилось. Biz инде зур өметләр баглыйбыз. Безнең ышанычыбызны окласыннар иде. Район халкы, бигрәк тә авыл халкына игътибарлы булсыннар иде. Яшь табиблар кайтуы безгә, конечно, бик уңайлы. Аларның инде белемнәре, конечно, карт врачлардан алай түгел, нәкъ дигән сүз. Но хочется менә әйтергә, опытны берип ситеп, моннан китмәсеннәр дигән идем. Сер түгел, яшь белгечләрнең килүе район сәламәтлек саклау өлкәсендә кадрлар потенциалын ныгытучы һәм заманча медицина технологияларын кертүгә ярдәм итүче мөһим вакыйга булып тора. Рәхмәтле пациентлар күбрәк булсын иде. Лилия Шәймиева, Динар Нуртдинов, Мөслим телевидениесе.